Әхмәдуллина Алисе Каратун урта мәктәбенең 6-нчы сыйныф укучысы. Габдулла Тукай Буран. Тик кенә торганда капланды томанга бар һава. Кар оча, кар сибелә, кар кытырына һәм кар ява. Кар бәрәйезгә рәхимсез, күз ачып булмый кара. Һәр кара нәрсә бүре һәм һәр маяк булды кара. Карны җиңгән күк, төшә җиргә тынык ай яктысы. Ай да куркынган шикелле, бер сары, бер ак төсле. Көн буе яткан инде, үлгән җылан, күк юл тыныч. Чыкты соң кайда адаштыргыч буран, бу куркыныч. Әллә ычкынганмы баудан каптап арты җилләре? Yetişilgenmi Xudayның бихисап зур мендәре? Кар булып җирдә ышамы, ушбу мендәр җилләре. Йөгерешеп җын аңлыйм әллә, каптап арты җилләре. Сукранам мин, кар арасыннан карый да ай килә. Мин фәкыйрь михнәттә, бия шарлыгыннан бай килә.